Узган якшембеде Зейде яшьлер күне билгеләп үтелде. Энергетик мәдәният сарайы каршындагы мәйдан киш буе яшьлер формагында булды. Иң элек яш балалы гаиләләр өчен төрле уен бәйгеләр оештырылды. Матур итеп бизәлгән велосипед балалар балалары күргәзмәсенә бәя бирелде. Аннан соң сабыйлар үзләре старт сызыгына басты. Биби старт, биби ралли бәйгеләре мәйдандагы барлык тамашачыны үзенә җыйды. Уеннарда әле үрмәлегенә башлаганнары да инде аяктан ук торып, замана техникаларын үзләштерә башлаган малай кызлар да катнашты. Елдан бирле үткәрелеп килүче яшьләр көне белән кунакларны район башлыгы Разиф Кәримов тәбрикләде. Ул үз чыгышында яш буынның районыбызга түгел, республика илебезнең социаль-икътисади үсешенә керткән өлешләре турында сөйләде. Һәрберсенең тормышта үз урынын табуларын теләде. Барыгызны да бүген яшьләр көне белән котлыйм. Һәрберебезгә дә саулык сәламәтлек телим, киләчәктә дә бергә булып, бергә яшик, матур итеп яшик. С праздником вас. Алдагы 5 елга шәһәр һәм районның динамик үсешенә фаразлары белән чыккан район башлыгына рәхмәт йөзеннән яшьләр аңа футболка бүләк иттеләр. Концерт программасын Яршалы шәһәренең 16-нчы регион Брейк командасы егетләре ачып җибәргән иде. Соңрак аны татар эстрадасы җырчысы Гөлназ Батталова дәвам итте. Гүлназ Батталова Мисс Татарстан Республика, Мисс Корстан Мәскәү бәйгеләрендә катнашкан, Йылдызлык Ачық Республика телевизион яшьләр эстрада сәнгате фестивале җиңүчесе. Бүгенге көндә читтән торып Дәүләт театр сәнгате университетында белем ала. Чын күңелдән күптән сезне яшьләр көне белән бәхет, шатлык, сәламәтлек телим. Сезгә һәм мәңге яратылып, яратып яшәргә язсын безгә. Бәхетле булыгыз. Зе яшьләрен бәйрәм белән шулай ук Казан шәһәре җырчылары Катя һәм Алина, Чаян Фамилия яшьләр төркеме тәбрикләп үз чыгышларын бүләк иттеләр. Бәйрәмне Чаллы шәһәреннән килгән Артур Королев алып барды. Кичә төнге сәгать 10-да дискотека белән тәмамланды.